Xayrli günler barıгызга да. Тизден яңа ел җитә. Шул уңайдан сезгә яңа ел макияжын күрсәтәсем килә. Битегезне чистартыгыз һәм дымландырыгыз. Дымландыру өчен без мист кулланабыз. Кичке макияж өчен тональ кремыгыз тыгызрак булса, яхшырак булыр. Тон сөрткәннән соң яңак сөякләре астына шигәргә таба караңгылатабыз. Шул рәвешле без яңак сөякләрен күтәрәбез. Моның өчен махсус бронзер кулланабыз. Шулай ук бронзерны чәч үсү зонасына, шулай ук борынга, борынны кичерәйтер өчен сөртәбез. Һәм битнең аскы өлешенә шулай ук бронзер кулланабыз. Бронзер кулланганда битегезгә ял иткән төсмер керә. Ни өчен бронзерны кулланабыз дисәгез, бронзер кулланганда битегезгә ял иткән төсмер керәчәк. Шуңа күрә бронзер турында онытмагыз. Бит алмаларына румяна сөртәбез. Кичке макияжда куе алсу төсләр куллансагыз була. Макияж ялтырап торсын өчен яңак сөяге өстенә, шулай ук ирен өстенә хайлайтер сөртәбез. Йөзне скульптурлауны кершән белән тамамлыйбыз. Ул ялтыравыклы булса, тагын да яхшырак булыр. Кашларны махсус гель ярдәмендә күтәрәбез. Һәм карандаш белән буяп чыгабыз. Кичке макияжда күзләр нык буялган булырга тиеш. Ул озакка җитсен өчен күз кабагына крем сыман сөртәбез. Алар төрле төстә булырга мөмкин. Өске һәм аскы кирпекләр төпләрен карандаш белән йөртеп чыгабыз. Шулай ук күзнең дымлы төшчәсендә карандаш белән йөртеп чыгабыз. Карандашыгыз кара яки крем төстә булырга тиеш. Иң караңгы, кара крем төстәге тиннарны кирпекләр төбенә йөртеп чыгабыз. 1-2 тонга ачыграк булган крем төстәге шул гаммадагы төсне алып, күз кабагы өлешенә сөртәбез. Иң ачык төстәге тиннарны без каш асты өлешенә йөртеп чыгабыз. Каш астындагы сөяк өлешенә аз гына корректор кидерәбез. Күз кабагы уртасына глиттер. Аннан соң инде кирпекләрне
туш ярдәмендә йөртеп чыгабыз. Ачык янып торган иннекләр сөртсәгез дә була. Хәзерге көндә бар да рөхсәт ителә. Без трендка килгәндә, иреннәребезне тән төстәге карандаш алып буяп чыгабыз. Иреннең кырыйларын кофе төстәге карандаш белән каймалап чыгабыз. Чөнки бу бүгенге көндә бик тә актуаль. Иреннең уртасына помада яисә ялтыравыклы блесклар сөртсәгез дә була. Бу иреннәрегезне күпертебрәк күрсәтә. Безнең яңа ел макияжы әзер. Сезне яңа еллар белән!